Мен қайда болса еріп қайтсам, шет елдәме, Россияның бірәр төбәгендәме, миннән әнкәй һәр вакыт бер нәрсәне сорайды. Улым, анда татарларны беләләрме дип. Нишләп сорагандыр белмим ансын, әмма ләкин мин аңа һәр вакыт бер төрле итеп җавап бирә идем. Әнкәй, анда татарларны беләләр, әмма ләкин анда татарны безнең аша түгел, татарның бөек шәхесләре аша һәм иң беренче чиратта Тукай аша беләләр дип әйтә идем. Һәм чыннан да бу шулай. Әгәр дә инде без киләчәктә безнең халкыбызны тагын да яхшырак белсен дисәк, без Тукайыбызны тагын да ныграк хөрмәт итәргә тиеш. Әгәр дә инде безнең халкыбызның дәрәҗәсе Татарстанда гына түгел, Россиядә гына түгел, бөтен дөньяда зур биеклеккә күтәрелсен дисәк, без үзебезнең Тукайыбызны тагын да зуррак биеклеккә күтәрергә тиешбез. Хәзер мин сезгә бер шигырь укып үтәрмен. Җидегән. Моннан 20 гасыр чамасы элек Түбән Кама шәһәрендә, минем туган шәһәремдә Җидегән Чишмә дигән бик тә мәшһүр бер оешма барлыкка килгән иде. Һәм бу Җидегән Чишмәдә безнең халкыбыз аның рухында, Тукай рухында тәрбияләгән бик күп кичәләрдә катнашты. Һәм менә мин бу шигыремне шушы Җидегән Чишмәне оештырган каһарман якташларыма багышлыйм. Аваз килә Ираклардан, жан авазы, шырлар да шәме, атын бүлгән шырда фида жаннар, ил кайгысын бүлеп яшәде. Милләт дип утка кирде алар, кемнәрдер кабер казышты. Суд эшендә бүген Тукай теле, ут эшендә татар язмышы. Уфукларны баскан кара төтен, бер таралыр микән җил белән, халыклар һәм илләр адашканда, маяк булды безгә Җидегән. Бүлгәләнде кавым, илләр, җирләр, бүленми тик патша тәхете. Безнең хыял тәхет яулау түгел, безнең хыял халык бәхете. Бәхет эзләп халкым җирләр гизгән, татар һәр чак төпкә җигелгән, җиңелгәнне алдап була икән, орден медаль тәти җим белән. Җиде юлны кушкан Җидегән бу, күпме язмыш монда кавышкан, тетри заллар, тетри мәгърур җаннар, без мәңгелек дигән тавыштан. Без мәңгелек бары бергә булсак, без мәңгелек туган җир белән, ялгыз чакта нәни Чишмәдәйбез, бергә чакта шанлы Җидегән.